Келесеміз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Шәһәрнең иске һәм яңа өлешләрен тоташтыручы күпердә беренче тапкыр капиталь төзекләндерү бара. Юлчылар нинди эшләр башкарырга өлгергән? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Җитез эшлиләр, станокларны яхшы беләләр, үзләре оста программист. Студентлар WorldSkills Russia 7 ил күләм чемпионатында катнаша. Кинолог профессиясе белән якыннан таныштылар. Яшь шәһәрдәшләр өчен полиция хезмәткәрләре үзенчәлекле экскурсия оештырды. Чаллыда шәһәрнең ГЭС һәм ЗЭП бистәләрен тоташтыручы Мәләкәс елгасы аша салынган күпердә ремонт эшләре бара. Хәзерге вакытта юлчылар автостанциягә таба баручы якта эшли. Транспорт йөреше өчен нибары 2 полоса калдырылган. Шәһәрдәшләр даими бөкеләрдән зарланса, юл эшчеләре вакытлыча кыенлыкларга түзәргә өнди. Ләйсән Ханова сюжеты. Күпердә әлеге этапта 10 кеше эшли, эшләрне вакытында башкарырга җитешәбез, графиктан соңга калмыйбыз ди юлчылар. Мы сейчас ставим бордюрное ограждение, монолитные парапеты бетонируем. Вот сегодня будем принимать бетон на эти парапеты. Сегодня заканчиваем и потом будем перильное ограждение менять здесь. Мәләкәс елгасы аша ЗЭП һәм ГЭС бистәләрен тоташтыручы бу күпер 40 еллар тирәсе элек салынган. Машина йөртүчеләр аның торышыннан риза түгел иде. Ел саен чокырларны ямап тору гына проблеманы хәл итә алмады. Кыйын инде йөрергә инде. Ремонт кирәк инде. Күперне капиталь төзекләндерү күптән кирәк иде ди юлчылар, чөнки ул шактый тузган хәлдә. Хәзер аның детальләрен яңарталар, яңа асфальт салачаклар, менә бу култыксалар да башка төрле булачак. Күпердә ремонт барышы турында кисәтү билгеләре куелган. Алар юлның тараюын искәртә. Җәүлеләргә дә бирдән йөрмәскә кирәклеге икәнлеге ачык. Әйтик, куркыныч зона үтү тыела дигән вакытлы юл билгесе моны күрсәтеп тора. Тик объектта безнең төшерү төркеме эшләгән арада гына да җәүлеләрнең һәм велосипед руле артындагыларның хокук бозу очракларына тап булдык. Почему бы нет? Я не мешаю никому. Редко я езжу. Ну пройдете, да? Но пешком пройду. Ремонт вакытында күпердә хәрәкәт шикләнгән. 4 урынна 2 полоса гына бар. Машиналар берсе буенча яңа шәһәргә таба, икенчесе буенча ГЭС бистәсенә хәрәкәт итә. Алга таба да күпердә хәрәкәтне тулысынча ябу планлаштырылмый. Заканчиваем одну половину моста, потом перекрывается это перекрывается, мы переходим на ту сторону и работаем на той стороне. Но это временно, так что просим жителей не беспокоиться и приносим извинения за такие неудобства. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, хәбәрчеләр сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Станокларда җитез эшлиләр, өстәвенә оста программистлар. Йорчаллы политехника көллиятендә белем алучы студентлар WorldSkills Russia 7 ил күләм чемпионатында катнаша. Егет-кызларның төбәк, республика һәм бөтен Россия чемпионатларында җиңүләре шактый. Лилия Гатина яшь шәһәрдәшләребезнең WorldSkills Russia чемпионатына әзерлекләре белән танышып кайтты. Яшь профессионаллар булачак сынауларга җитди әзерләнә. Алар үз эшләрен оста күзәтү астында башкаралар. Кемдер сызымнар белән шөгыльләнә, кемдер детальләр әзерли. Раил Абдуллин чемпионатта катнашучыларның берсе. Ул остаханәдә инде 3 елдан артык күнекмәләрен ныгыта. Төрле бәйгеләрдә җиңүләре дә шактый. Компетенциялар буенча Татарстан һәм Россия чемпионы исемен дә яулаган. Миңа монда бик ошый, мин төрле станокларда өйрәндем эшләргә, фрезерный, токарный, ЧПО, универсал станокларда өйрәндем эшләргә. Әмма Евгений Черепанов нигездә сызым белән шөгыльләнә. Ул 3D модельләре ясый. Аларны принтердан чыгара. Шулай ук металл конструкцияләрне эретеп ябыштыру белән шөгыльләнә. Я участник конференции «Командная работа на производстве». Об этом месте я узнал через знакомых. Мне рассказали друзья, я сюда решил попробовать сходить. В дальнейшем я пока думаю остаться здесь, дальше пробовать что-то в движении WorldSkills. Эшче һөнәрләр олимпиадасына егетләрнең әзерлеге Олимпия чемпионнарныкы кебек ди осталары. Алар моның өчен вакытларын кызганмый. Нами подготовлено очень много специалистов, не побоюсь этого слова, именно специалистов, которые занимали довольно большие, высокие места на всевозможных соревнованиях. Но в данном случае соревнования не так важны, как именно их показатель
то, насколько ими заинтересованы сами работодатели. То есть за ними уже сейчас буквально охотятся. Шәһәрдәшләребезнең күбесе Мәскәү, Санкт-Петербург һәм Екатеринбург кебек зур шәһәрләрдә инде уңышлы эшләп киләләр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Халыкны эш белән тәэмин итү министрлыгы Татарстанда иң кирәкле һөнәрләрне атады. Республикага нефть эшкәртү, авыл хуҗалыгы белгечләре, укытучылар һәм медицина хезмәткәрләре таләп ителә. Әйтик, сәламәтлек саклау өлкәсендә белгечләргә ихтыяҗ якынча 40 мең кеше белән билгеләнә дип хәбәр итә белгечләр. Шулай ук педагогларга да кытлык бар. Күп кенә чыгарылыш сыйныф укучылары урта махсус уку йортларында һөнәр алуны өстен күрсә дә, кайбер өлкәләрдә югары белемле белгечләр кирәк. Барыннан да элек авыл хуҗалыгында агроном, ветеринар, зоотехникларга ихтыяҗ зур. Чыгарылыш сыйныф укучыларының ата-аналарына балаларга һөнәр сайлауда ярдәм итәргә һәм яхшы эшкә урнашу перспективаларын кулдан ычкындырмас өчен баланың мөмкинлекләрен икътисад ихтыяҗлары белән чагыштырырга киңәш ителә. Яшь шәһәрдәшләр кинологлар һөнәре һәм хезмәттәге этләр белән якыннан танышты. Яшүсмер операциясе кысаларында Эчке эшләр идарәсенең кинологлар хезмәте үзәге һәм бәлиғ булмаганнар белән эшләү бүлеге инспекторлары үзенчәлекле экскурсия оештырды. Үзәккә Асылташ һәм Ышаныч комплекслы үзәкләреннән балалар һәм авыр тормыш юлында калган гаиләләр килде. Ләйсән Ханова дәвам итә. Тыйылган матдәләрне эзләү өчен лабрадор токымлы этләр иң кулайы ди кинологлар. Алар исне бик сизә. Әйтик, Лилу кушаматлы бу эткә 3 яшь. Ул инде шушы берничә елда Эчке эшләр идарәсендә үзен танытырга да өлгергән. Бик тыныч эт, домашний, семейный эт. Балаларны ярата, уйнарга ярата. Ашарга да яраталар. Сухой корм ашыйлар, рацион. Идән алып киләм инде. Нәрсә бар, шуны бирәм. Сыйлыйсыз. Әйе. Сыйлыйбыз. Үзенең күнекмәләрен күрсәтергә Каны Корса токымлы менә бу эт тә чыкты. Ул сакчы ролен бик яхшы башкара. Бу токым этләр көчле, түзем була. Үзләре бик акыллы ди Юлия Разуваева. Занимаемся 4 года. КД, ЗКС начали заниматься. Сложная порода в обучении, своенравная. Но если найти подход, ключик, то весело. То есть у нас вот пищащая игрушечка, это слабость. Сидеть. Монда очрашулар бик җанлы үтә, кызыклы һәм файдалы ди балык булмаганнар белән эшләүче инспекторлар. Данные мероприятия обеспечивают летнюю занятость детей, а также несовершение правонарушений, преступлений в летний период времени. Кунаклар да кинологлар өчен этләрнең хезмәтен югары бәяләде. С нами приехало 15 детей. Мы их привезли для того, чтобы рассказать о профессии кинолога. Это было очень интересное мероприятие. Дети познакомились с собаками. Ознакомились с профессией кинолога тоже, узнали очень много интересного. Балаларның күбесе өчен этләрнең сәләтләре, әйтик, хәтта шартлаткычларны таба алулары, кешеләрне эзли белүләре яңалык булды. Кинологлар хезмәте үзәгенә тагын килергә вәгъдә бирделәр. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәрдә беренче тапкыр бакча көне үткәреләчәк. Бәйрәм төзүче стадионы янындагы мәйданчыкта узачак. Анда Чаллының 14 бакчачылык җәмгыяте катнаша. Алар үз участокларында үстергән уңышларын тәкъдим итәчәкләр. Иҗади коллективлар һәм солистлар бәйрәм кәефе бүләк итәчәк. Иң яхшы бакчачылык җәмгыятьләрен һәм бакчачыларны бүләкләр көтә. Алтын көз бәйрәме 6 сентябрьдә булачак. Сентябрь аенда чаллылар шулай ук Казанда традицион рәвештә оештырылучы бакчачылар көнендә дә чакырыла. Бүгенге менә шулар, мен сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Аптека «Апрель» с экстремально низкими ценами. Нифурал 16 капсул 200 мг по карте программы лояльности всего за 209 рублей. До 15 июля УЗИ бесплатно при обследовании уролога. Альфа-клиник. Восстановление потенции, устранение преждевременного семяизвержения, лечение простатита. 200-222.